Пәйгамбәрнең исемнәре. Әлеге исемнәрнең барысы да башка кешеләрнеке кебек гадәти исемнәр генә түгел. Алар пәйгамбәребезне, Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын, сыйфатлаучы исемнәр. Һәм алар аның мактаулы һәм камил сыйфатларыннан чыгып кушылган. Мөхәммәд. Бу аның иң билгеле булган исеме. Шул рәвешле ул аерым ачык итеп Тауратта атала. Әлеге исемнең мәгънәсе бихисап мактаулы сыйфатлар иясе дигәнне белдерә. Әхмәд. Әлеге исемнең мәгънәсе Аллаһ мәхлукларының иң мактаулысы дигәнне аңлата. Һәм аның бихисап лаеклы сыйфатлары өчен аны җир вә күкләр, бу тормыш һәм мәңгелек тормыш әһелләре мактыйлар. Бу исем белән аны Гайса пәйгамбәр атаган. Аллаһның аңа сәламе булсын. Мутаваккил. Әлеге исемнең мәгънәсе тәвәккәл кылучы. Бу исем белән ул ислам динен үтәүдә аның Аллаһка башка һич кем тәвәккәл итмәгән кебек тәвәккәл кылганы өчен аталган. Әл-Мәхи. Аның аша Аллаһ имансызлыкны бетерә. Һәм имансызлык аның аша бетерелгән кебек, моңарчы бер кем тарафыннан да бетерелмәгән. Әл-Хашир. Ул аяклары астына халык җыйналачак зат. Һәм ул халыкны җыйнау өчен җибәрелгән сыман. Әл-Гакиб. Аның артыннан бүтән пәйгамбәрләр килмәячәк, һәм ул соңгы пәйгамбәрләрнең мөһере. Әл-Мукаффи. Ул үзенә кадәр килгән пәйгамбәрләр һәм расуллар юлын дәвам итүче. Шуңа күрә дә Аллаһ аны аларның дәвамчысы итеп сайлаган. Нәби әт-Тәүбә. Аның аркылы Аллаһ җир әһелләре өчен тәүбә ишекләрен ачкан. Һәм ул аларның тәүбәләрен кабул иткән. Әмма моңарчы мондый хәлнең булганы булмаган. Һәм пәйгамбәр, Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын, Аллаһка тәүбә истигъфарлар белән иң күп мөрәҗәгать итүче. Нәби әл-Мәлхәмә. Ул Аллаһның дошманнары белән көрәшү өчен җибәрелгән зат. Аллаһның расулы, Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын, үзенең өммәте белән бу юлда тырышлык куйган кебек, бер пәйгамбәр дә үзенең өммәте белән тырышлык куймаган. Һәм мондый олуг сугышлар элек булмаган. Нәби ар-Рахман. Ул Аллаһ тарафыннан бу җиргә рәхмәт йөзеннән җибәрелгән пәйгамбәр. Һәм Аллаһ аны барлык җир әһелләренә җибәреп, үзенең рәхмәтен күрсәткән. Иман әһелләренә килгәндә исә, алар Аллаһның рәхмәтен тулаем татыдылар. Имансызларга килгәндә исә, алар арасыннан китап әһелләре аның күләгәсе, кайгыртуы һәм килешүе астында яшәделәр. Әл-Фатих. Аның аркылы Аллаһ кешеләр өчен хак булган кулланма бирде. Аның аркылы Аллаһ сукырларның күзләрен, чукракларның колакларын һәм йозаклы йөрәкләрне ачты. Һәм Аллаһ аның аркылы имансызлар илләрен, җәннәт капкаларын, файдалы гыйлем һәм изге эшләр юлларын ачты. Әл-Әмин. Ул әлеге исем белән аталарга иң лаеклы зат. Аллаһ аңа Коръән һәм иманны ышанып тапшырды. Ул җир һәм күкләр әһелләренең ышанычына лаек. Хәтта имансыз Курайшлар да аны, әле пәйгамбәр булганчыга кадәр, ышанычка лаеклы дип атадылар. Әл-Башир. Ул аңа буйсынучыларны әҗерләр белән сөендерүче һәм аңа буйсынмаучыларны Аллаһның җәзасы белән кисәтүче. Сәййид вәләд Адам. Пәйгамбәребез, Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын, булай дип әйтте: "Мин кыямәт көнендә Адәм балаларының хуҗасы, һәм мин моны мактану өчен әйтмим." Әс-Сираҗ әл-Мунир. Ул яндырылып яктырткан нәрсәләрдән аермалы буларак янмыйча яктыртучы. Ул Габдулла, ягъни башкаларга караганда аеруча тырышлык белән гыйбадәт кылган Аллаһның кулы.